Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Аюпова Гадилә Азимҗан кызына юллыйбыз. Бүген 12 август көнне ул үзенең матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Месут Мударисович, балалары Галия, Рафаэль, Нурия, Рафик, кияүләре Ильяс һәм Әнвәр, килене Айгөл, оныклары Илдар, Лилия, Галия, Ләйсән, Камил һәм Камилә котлап, безнең тапшыру аркылы иң изге теләкләрен ирештерәләр. Газиз кешебез 1952 елны якты дөньяга аваз салган. Сөеклемә бары 20 яшь кенә булганда без үз гаиләбезне корып җибәрдек. Яшь булуына карамастан Гадиләмнең акыл тәҗрибәсе өлкән яшьтәгеләрнеке сыман булды. Тормыш сукмагыннан бергә атлап килүебезгә 49 ел тулганына үзем дә чак кына ышанмыйм. Шөкер Аллага, бүгенге бәйрәмеңне дә без парлы килеш каршылыйбыз. 4 балабызны дөньяга тудырып, күп авырлыкларны бергә узып, бүгенге көндә якты картлык көнебезгә ирештек. Шуннан да олырак бәхет юктыр минемчә, кадерлем. Әниебез гаиләбезнең учагын дөрестән дә җылыта алырлык хатын һәм ана вазифаларын төгәл үтәп килде. Бүгенге көндә инде улыгаеп, һәммәбезнең дә үз гаиләләре булса да, без барыбер аның өчен һаман сабый сыман. Әниебезнең бер уникаль ягы бар. Ул гомере буе без бу тормышта бары кунак кына дип әйтеп, ахирәттә матур яшәр өчен изгелек кылырга өйрәнегез дип безне тәрбияләде. Без балалары, оныклары һәм гомумән бар туган кардәшләре, дуслары өчен дә ул үрнәк булып яши. Раббым, аңа үзе 2 дөнья бәхет сәгадәтен насыйплар кылсын. Кадерләнкәебез, сиңа бүген аеруча олы мәдхия җырлыйсы килә. Саулыгыңны кызганмыйча, вакытың белән санашмыйча, без дип акталып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Хәлдән килгән кадәр мәңге түләнмәс бурычыбызны синең алда үтәргә тырышырбыз. Синнән бер генә соралу: озак яшә. Синең исәнлегеңә шатланып, без дә үзебезне бәхетле итеп хис итик. Әниебезнең туган көне, ул бит безнең фәрештә. Хәер-фатихасы аның юлдаш безгә һәр эштә. Аның бары карашыннан бар уйларын аңлыйбыз. Әниебездән башка әле 1 минут тора алмыйбыз. Кадерледән дә кадерле, якыннан да якыны. Әни диеп дөрләп яна безнең йөрәк ялкыны. Рәхмәт сиңа булган өчен, безне үстергән өчен. Балаларым дип ақталып куйдың булган бар көчең. Сиңа теләк, матур картлык, озын-озак гомерләр. Балаларың сине котлап мәхәббәтен бирерләр. Әбием дип эндәшәләр сине сөеп оныклар. Алар да безгә кушылып бүген һәммәсе котлар. Матур җырлар сиңа диеп сайлап куйдык бүләккә. Үрдек саулык, олы шатлык, тыныч картлык теләккә. Кадерле Гадилә Азимҗановна, бала оныкларыгызның мәхәббәте аларның юллаган теләкләрендә чагылачак. Тагын да бәйрәмегезне бизәп, бүләккә җырда сезгә юллыйлар. Бәхетле булыгыз. Uçraşabız birgə bik sirək. Əllərin işik biyib, deyib sırağanşı, bir kureşi bu təruk irək. Ni bülə gitsək də, ni dərləsək də az, sina sələmətlik baylıqını. Sin bitən key şuşı, şuşı dünyadağı
сәләмең